Мингафин заказга кишилерге озык түлүк илтем. Казанның карлы түбеләре исемлеген түзәргә кушсаң, һич шиксез төзи алачак. Кары имнәре ишелеп төшкәнне гел күреп тора. В центре. Жылы көннәрдә Казан үзәгендә туристлар күп йөри торган урыннарда кар еш ишелеп төшә. Үзе барганда үземнең каршыма ук төшкәне дә бар. Андый чакта куркыныч булып китә. Юл кырыенда торган йортлар яныннан узганда күпләрнең башына шундый уй килә. Җиргә куркыныч, машинаны да кайвакыт куркабыз калдырырга. Үз йортыбыз белән торабыз, ул вакытта үзебез чистартабыз. Монда, конечно, бик җайсыз. Поглядывай, и потом еще, когда чистят. Иске караштыргалап йөрергә туры килә инде. Түбәне чистартканда махсус тасма әләләр бит. Андый җирләрдә йөрмәскә тырышам. Куркыныч бит. Казан үзәге Марсель Сәлимҗанов урамындагы йортларның берсе. Әлеге йорт белән торак милекчеләре ширкәте, ягъни фатир хуҗалары үзләре идарә итә. Һәм инде кыш башланганнан бирле әлеге йортка ишек алдын һәм түбәләрне чистартмаган өчен 2 тапкыр штраф салырга өлгергәннәр. Шуңа да карамастан түбәләрдә кары имнәре һаман да бар. Управляющую компанию «Сервис Индустрия», ТСЖ «Весна», ТСЖ «Тан» протоколы составлялись дважды в отношении юридических лиц. Весна һәм Таң торак милекчеләре ширкәте Казанның Вахитов районында урнашкан. Сервис Индустрия идарәче оешмасы Башкаланың Эш районындагы торак йортларга хезмәт күрсәтә. Димәк, шушы эш җирлектә дә Вахитов, Совет һәм Идел буй районнарындагы йортларда бер үк хокук бозу очраклары кабатлана. Гомумән бүгенгә 9000 объект тикшерелгән, шуларның 1000-нән артыгында хокук бозу очраклары табылган. Крупные управляющие компании. Зур идарәче оешмаларның йорт түбәләрен чистартырга хезмәткәрләре дә техникасы да җитәрлек. Хокук бузучылар нигездә кечкенәрәк идарәче оешмалар. Кышкы чорда 74 идарәче оешмага карата 121 беркетмә төзелгән. Нигездә алар кисәтелә. Шәһәр мэры түбә һәм ишегалларын кардан чистартуга шикаятьләре булган кешеләрне Ачык Казан порталына язырган ди. Норматив буенча түбәдә кар катламы 30 сантиметрдан артмаска тиеш. Прошу держать на контроле этот вопрос. Түбәләрне тулысынча кардан чистартып бетергәнче күзәтеп торуыгызны сорыйм. Ишеп төшергән карны да тротуардан вакытында чыгарырга кирәк. Хәзер иң куркыныч вакыт җитә. Температура кискен үзгәрү сәбәпле кар төшү мөмкинлеге арта. Февраль айында Казанда 3 кешенең өстенә кар төшеп, алар хастаханәгә эләгә. Рания Абдрахманова, Марат Зәйдуллин, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттөреп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.